Түркия башкасы Анкарада 14 сәгать. Исемсез мөхтәрәм таңшар, бүген 2025 елның 29 октябрь чәршәмбе көн. Сез турыдан тур эфирдә Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 килогерц Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышлары белән хуш тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey What East радио каналына тапшырыла. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Фәннәр докторы Юсуф Алтыншык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Түркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Түркия Җумһуриятенә 102 ел. Анадолуның дошман явыннан азат ителгәннән соң, Гази Мустафа Кемаль Ататürkнең әйтеп бурычанлыгында Түркия Бөек Милләт Мәҗлесенең 1923 елның 29 октябрь көнне Җумһуриятның республиканың игълан ителүе белән Түрк тарихында яңа сәхифә ачылды һәм мустақиллек бернинди шартсыз һәм шекләүсез милләтнеке, милләткә карый сүзләре дә дәүләт идарәсендә иң билгеләүче урынын алды. Түркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган 29 октябрь Җумһурият бәйрәме мөнәсәбәте белән бастырган юлламасында төбәгендә лидер Дөньяда ышанычлы, бөек, көчле һәм чәчәк атучы Түркияне бергәләп төзәчәкбез дип белдерде. Илбашы Эрдоган бәйрәм юлламасында җиңүләр белән тулы төрек тарихының иң югары нокталарыннан берсе булган шушы мөһим көндә илдәге 86 миллион ватандашның, Кипр төрек халкының һәм чит илләрдәге ватандашларның 29 октябрь Җумһурият бәйрәмен котлады. Шулай ук цивилизациябыз бакчасын үстергән, уртак үткәнне һәм мәдәни мирасны саклап калган һәм шатлыгыбызны уртаклашкан барлык дусларыбызга үзем һәм милләтем исеменнән рәхмәтемне белдерәм, дип әйтүче Эрдоган бүген Җумһуриятның 102 еллыгының милләт тарафыннан горурлык белән билгеләп үтелүен белдерде. Түркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы Нуман Куртулмушта 29 октябрь Җумһурият бәйрәме мөнәсәбәте белән бастырган юлламасында Җумһуриятның 2нче 100 елында да халыкның авазын Түркия Бөек Милләт Мәҗлесендә гөрләтеп яңгыратачак. Демократия стандартларын күтәрү омтылышыбызны тәвәккәллек белән дәвам итәчәкбез дип әйтте. Түркия парламенты башлыгы Куртулмуш бәйрәм юлламасында милләтнең ышанулары һәм кыйммәтләре белән нигезе салынган Җумһуриятның 102 еллыгын котлады. Түркия Җумһуриятының төзелгәннән бирле халык ихтыярын нигез итеп алган, демократияны оешмалары, институтлары белән бергә яшәтүче, төп хокукларны һәм ирекләрне гарантияләүче көчле милләт курылышының структурасын адым-адым төзүен белдерүче Куртулмуш булай дип әйтте. Бүген бөрүк тәвәккәллек белән төбәгендә һәм дөньяда ышанычны һәм каршылык күрсәтүнең символы булып кала бирә. Милли мустақиллекнең һәм бәйсезлекнең символы булган Җумһуриятыбыз милләтебезнең уртак акыллы һәм зирәклеге белән күтәрелгән, бердәмлек, кардәшлек һәм теләктәшлек рухына нигезләнгән. Җумһуриятның 2нче йөзелендә дә халыкның авазын Түркия Бөек Милләт Мәҗлесендә гөрләтеп яңгыратачак. Демократия стандартларын күтәрү омтылышыбызны тәвәккәллек белән дәвам итәчәкбез. Шушы мәгънәле көн уңайыннан милләттән алган вәкаләт белән Җумһуриятыбызга нигез салган Гази Мустафа Кемаль Ататürkне һәм юлдашларын, ватан өчен җаннарын фида иткән газиз шәһидләребезне һәм газиләребезне, ветераннарыбызны хөрмәт белән искә алам дип белдерде Түркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Түркиянең Алтай исемле беренче җирле төп сугыш танкларының
Құралы көчләргә тапшырылуын башкала Анкарадан җиткерде. Яңа булган 6 танкы хезмәткә керер алдыннан 35 мең чакрымлык юлдан һәм 3700 ату сынавыннан узды. БМЖның 63 мең квадрат метрлык курылмасында ясалган 6 танклары һәр ай 8 6 күбәле машинасы 10 тонна эшләп чыгарылачак. Илбаш Эрдоган Җумһуриятның 102 еллыгы котлаулары кысаларында ясаган чыгышында Төркияне һава, җир өсте һәм диңгез саклау технологияләрендә алдынгы ил буларак бәяләде. Отны токтатуны бузган Израиль һөҗүмнәрендә Газада фәлестинләр үтерелгән. Газада сишәмбе көнне оештырылган Израиль һава һөҗүмнәрендә 24 бала белән бергә тыныч халыктан ким дигәндә 63 фәлестинләрнең гомере өзелгән. Күп санда кеше яраланган. Һөҗүмнәр АКШ илбашы Дональд Трамп аралашчылыгында тәэмин ителгән отны токтату килешүен бузды. Израиль армиясе төне буе шифа хастаханәсе һәм Шати качаклар лагере тирә-ягы белән бергә Газа күләмендә көчле һава һәм артиллерия һөҗүмнәрен ясады. Биньямин Нетаньяху Хамасны утны туктатуда гаепләп, кечектергесез һәм көчле һөҗүмнәр буйругын бирде. Фәлестиннең каршылык күрсәтү төркеме Хамас исә гаепләүләрне кискен рәвештә кире какты. АКШ илбашы Трампның 10 октябрьдән бирле гамәлдә булган 20 маддәлек утны туктату планына кадәрге бәрелешләр башланган вакыттан бүгенгә хәтле 68500дән күбрәк фәлестинле һәлак булган. Шул вакытта БМОның яу астындагы Фәлестин җирләре махсус хисапчысы Франсиск Албанис Израильнең Газада 10 еллар дәвамында хөкем сөргән әхлакый һәм сәяси таркалудан соң геноцид кылуын әйтте. Албанис сишәмбе көнне ясаган белдерүендә һөҗүмнәрне 10 елларның әхлакый һәм сәяси уңышсызлыкның иң югары ноктасы буларак бәяләде һәм Израильне коралландырырга һәм якларга дәвам итүче илләрне җинаятькә кушылуда гаепләп тәнкыйтьләде. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Бүген Төркия Җумһурияте төзелүенең еллыгы билгеләп үтелә. Төркия Җумһурияте 1923 елның 29 октябрендә корылды. Госман императорлыгының беренче бөтен дөнья сугышында җиңелүе һәм ил җирләренең җиңүче дәүләтләр тарафыннан талап алынуы илдә борчу тудырды. Кувайе миллие буларак оешкан һәм Мустафа Кемаль Ататүрек җитәкчелегендә берләшкән милли көчләр азатлык сугышына кереште. Төрекләр күпләп яшәгән төбәкләр Төркия чиге булып калырга тиеш фикре белән юлга чыккан көрәш нәтиҗәсендә 1922 елның 30 августында Сәр гаскәрлек мәйдан сугышы казанылып, яулап алучы көчләр бүгенге Төркия җирләреннән чыгарылды. Тынычлык сөйләшүләре белән басып алынган Истанбулны коткару, аннан соң тормышка ашкан Лозанна тынычлык килешүе белән Госман императорлыгы тарих сәхнәсеннән сөртелде һәм аның урынына өр-яңа Төркия Җумһурияте тарихтагы үз урынын алды. 1923 елның 29 октябренә кадәр дәвам иткән сөйләшүләрдән соң Җумһуриятны игълан итү һәм Анкараның баш кала булуы бөтен дөньяга җиткерелде. Җумһурият бәйрәме котланган бу көндә беренче чиратта танылган лидер Мустафа Кемаль Ататүрек булу белән бергә барлык милли көрәш каһарманнарын хөрмәт белән искә алабыз. Гасырлар буе ай шагыйрьләр, хыялыйлар һәм философларның илһам чыганагы иде. Төнге күктәге ерак яктылык кагылгысыз символ. 20нче гасырда исә Америка Кушма Штатлары һәм Советлар Берлеге аны галәм хакимлегенең сугыш мәйданына әверелдерде. Бүген яңа ярыш башлана. Тик бу юлы мәсьәлә айга кемнең аяк басуы яисә кайсы байракның куелуы түгел, мәсьәлә энергетика. Америка Кушма Штатлары, Кытай һәм Русия ай өстенә атом тыш энергиясе станцияләрен төзергә әзерләнә. Бу реакторлар кешеләр яши торган базалар, шахта проектлары һәм бәлки дә даими торак пунктларны тукландыру өчен уйланыла. Тик асыл сорау шундый: бу атом тыш базалары территория бәхәсләре китереп чыгарачакмы? Галәмнең тынычлыгына яный аламы?
Бу тапшыруда ТРТ World мәкаләләрен сезгә аудио форматта җиткерәбез. Бу бүлемдә Казым Аламның 2025 елның 21 августында чыккан «Дәүләтләр нигә айда атом төш энергиясе станциясе төзү өчен ярыша башлады» мәкаләсен тыңлыйсыз. Айда исән калу җиңел түгел. Җирнең тарту көче аз, төннәр 2 атна буе дәвам итә, өслек температураның чиктән тыш үзгәрешләренә дучар. Кояш панельләре караңгылык озакка сузылганга күрә эшкә ярамый. Батареялар җитәрлек кадәр чыдамый. Бердән-бер ышанычлы вариант булып атом төш энергиясе кала. Бүленү яки синтез юлы белән эшләүче реакторлар машиналарны хәрәкәтләндереп, кешеләргә яшәү мөмкинлеге бирә ала. Фәнни фантастика шикелле тоелырга мөмкин, тик айда атом төш энергиясе фикере чынбарлыкка без уйлаганнан да якынрак. Кливленд штаты университеты глобаль галәм хокукы үзәге җитәкчесе Марк Сундл атом төш реакторларының бары ай өчен генә түгел, планеталар ара миссияләр өчен дә кулланыла алачагын әйтә. Тик бу технология үзе белән сәяси һәм хокукый проблемалар да алып килә. Халыкара галәм хукукы 1967 елгы тышкы галәм килешүе белән формалашты. Аның төп кагыйдәсе конкрет: бер генә ил дә ай яисә башка күк җисеменә ия була алмый. Ховард университетында галәм хукукы профессоры A.J. Link килешүнең атом төш энергиясе станцияләрен тыймавын, бары атом төш коралларын тыюын белдерә. Ягъни теләсә кайсы ил станция төзергә мөмкин, тик андагы территорияне үзенеке итә алмый. Әмма тарих эшләрнең бик җиңел генә кирегә китә алуын күрсәтә. 1978 елда Советлар Берлегенең ясалма иярчене Канадага килеп төште һәм нурланыш таратты. Аны чистарту өчен миллионнарча доллар сарыф ителде. Мондый каза айда чыкса, нәтиҗәләре тагын да начар булачак. Айның өслегендә һәрберсе төрле илгә караучы атом төш базаларының булуын уйлагыз. Бу объектлар киләчәктә чиста атом төш энергиясенә ягулык була алучы сирәк очрый торган гелий-3 элементы казып чыгаруга ярдәм итә ала. Истанбул Алтынбаш университетында халыкара хукук профессоры Ильяс Гөлҗөкле моны яңа галәм ярышы дип атый. Бу юлы ярыш бары дәүләтләр арасында гына түгел, SpaceX һәм Blue Origin шикелле ширкәтләр дә сәхнәдә. Тик бер проблема бар. Халыкара хукук нигезендә дәүләтләр үз ширкәтләренең гамәлләре өчен җаваплы, ягъни Американың бер ширкәте айда реактор төзесә, булачак казалар өчен АКШ хөкүмәте җаваплы тотылачак. Бәрелешләр китереп чыгармас өчен АКШ Артемида килешүләрен төзеде. Алар галәмдә эшчәнлек алып баручы илләр арасында кагыйдәләр куя. Объектлар тирәсендә имен җирлек булдырырга рөхсәт бирелә. Тик кайбер хукук белгечләре бу җирлекләрнең территория бүлүгә кайтып кала алуы турында кисәтә. Ай килешүе дип аталучы тагын бер документ табигый иярченне хәрби базалар һәм кораллардан арындыруны максат итеп куя, әмма аны бик аз дәүләт имзалады һәм тормышка ашырылуы шөбһәле. Бу да авыр сораулар тудыра. Тыныч максатлар белән төзелгән атом төш станциясе хәрби миссияләр өчен дә кулланыла аламы? Элемтә һәм күзәтү системаларын энергия белән тәэмин итүе мөмкинме? A.J. Link милитаризациянең һәр вакыт халыкара хезмәттәшлекне янау астына куячагын әйтә. Гөлҗөкле исә көчле дәүләтләр айны үз территорияләре шикелле кулланса, кичкенә илләрнең системага ышанычын югалтачагын ассызыклый. Экологик рисклар да бурчуны арттыра. Бер атом төш һәлакәте ай өслегенең зур өлешен кулланып булмастай хәлгә китерә ала. Аны чистарту да мөмкин булмаячак. Хосусый ширкәтләр эшләрне тагын да буталчык хәлгә китерә. SpaceX яисә башка фирма реактор төзесә, халыкара стандартларга туры килүен кем контроль итәчәк? Дәүләтләр бу җаваплылыкка ия, тик тиз үсүче технологик алгарышлар чорында ул җитеп бетмәскә мөмкин. Бу ярыш галәм хукукында үзгәртә ала. Гөлҗөкле бигрәк тә чыганакларга хукук мәсьәләсендә хәзерге килешүләрнең кабат каралачагын уйлый. Link исә тамырдан үзгәреш көтми, аныңча хәзерге кануннар территориягә ия булмыйча да айда базалар төзергә рөхсәт итә.
тик риск ачык. Гелий 3 әһәмиятле энергия чыганагына әверелсә һәм реакторларның саны артса, җирне контроль итү өчен басым да артачак. Гөлҗекленең кисәтүе тагын. Галәмгә тотырлыклы ирешү барлык кешелеккә файда китерергә тиеш. Кайчандыр шигырьләрнең һәм хыялларның сүзсез шаһиты булган ай хәзер фән, хукук һәм сәясәт кисешә торган сәхнә. Айда атом төш энергиясенең киләчәге әлегә язылмады. Тик киләсе елларда илләр һәм ширкәтләр ясаячак адымнар айның бердәм чикме, әллә яңа бәрелеш мәйданымы икәнен билгеләячәк. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Сез Казым Аламның 2025 елның 21 августында чыккан «Дәүләтләр нигә айда атом төш энергиясе станциясе төзү өчен ярыша» башчалы мәкаләсен тыңладыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ногайча нәсихәтләр. Hürmetli tınlavuşlarımız, buyma hem dinimizden sırları baresinde söz bardıramız. Hikmet tolu dinimizden hakikatı sonsuz bolgan. Munşa alim ömürlerşe aytıp turganları halde eş tavsili bolmagan. Nav sırlar bərisi sonsuz yarasık yaxşı, hem terem bolgan kasında, sosunlardan bazısı hem bizge tuğra oylav berip yolumuzdu düzeltken. Mine sosu sırlardan bir evi hem nav bolgan. Bir yüken alimdin bildirgeni ol sır, tömenbette aytılgan. Sıylı kardeşim benim, nav hakikattı tagıbil. İnsanlardın en yükön zulmülerinden bir evi de bılay bir al bolgan. Sosu al neyken desen, yükön bir yamagattın kulluğuman kazanılgan iyilikler meyvalardı. Yalgız bir kisige berip soga mal etü bolgan. Her kimden kosuluğuman etilgen bir iyilik, so yamagattın basındaki adem etti de baytılıp, savlay oga berilgen. Başka kulluk etkenlerden bərisi mıtıla berip, sosunlar eş anılmay, tolu isti bastaki navadem etti de aytılıp em inanılıp, yüken zulmü etilgen. Bir insan nav keppen eğer oylagan bolsa, sosu iske başkaşa kolları tigenlerden bärisinin birge bolup etken yaxşı islerini bir basına bastakı sosu kisi etti dese, yasırın şirk bolgan. Yasırın şirk degeni bir yüken yamagatpan anşa etilyek bir zattı, bir adem etti degenge, ol zaman sokisidin sanki bir kudayday küşlü, önörlü bolganına inanıp yoldan şıgılgan. Sokisidin öz küşünün köp üstünde bir kuvat ol ademge berilgen. Hatta bazı navkisidi maktavlarman biyi getip tapıniyak derecede kuday insan etkenler, soga kömökşü bolgan, bäri halkın kulluğu, eş bir vakit anılmay, tek bir adem körülgen. Nav almen ol halktın, savlay hakkı şiinengen. Kimdin hakkı şiinense, soga yükön zulmü bolgan.
Bir yaktan aldıdaki bas tutar oladem, özünün öz küşünden artık sıfatban bilingenge, özünü maktavuşulardan sözlerinde bile berip, düşünlöy ulgu körgen. Öpkösüne yapışkan bir mikroppan baset almay avrup düşken bir adam, hatta ölüp ketken kişi özünü üykön bilip başkalardı tömönde körgön vakit aslında özünü maskara etken. Mine sosu alminen tuptuğra bir yızgıdan hem insanlıktan da şıkkan. Yaxşı tabiatlı insan bolsa, bir neşe is etse de özünü salpı körgön. Yaxşı kasiyet degenimiz allerdin basında, mine sosu al kelgen. Tariklerge karasak, bazı halklar özlerine payda verip kulluk etken neşe büyük insanlardı, maktay sosunlardı, sonunda baslarına kuday etip salganlar. Hatta eski Yunan'dın hem veseni degen halktın, hem bazı milletlerdin tapıngan kudayları, şeytandın ders bergeni bılay zalim oymunan ortalıkka şıkkan. Bizler hem halkımızga üykön iyigilik etken, betir bazı kişilerge iyigilikleri sebebimen köp dua etsek bolgan. Teşekkürden artık ozup ol kisidi bek maktasak, mine nav ervis sen bolmaga yedin, eş etilamas edi dep beri iyigilikti betir su ademge berip kömökşülördü mutsak, biz tağı yasırın şirke tüsüp Allah'tın razı bolmayagı oyga ortakları bolganına inangan müşrik bolarmız. Biz endi kudayımızga dua etip nav künege bizden tüsürme dep yürekten yalbaramız. Sağlık bankamız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tığınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vakıtı bilen kındızgın saat 2'de 19 metrlik ıskatlıqının 15.360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşinirken www.trtdinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vakıtı bilen saat kişke 8. ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişneri bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tamaşara bizning adres latin harflari bilan PK
33, Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.